тапшыруда siz көрәшәксез. Так. Бу юлы без байлар сабасы һәм лесхоз бистәләренә бардык. Яшьләрнең ял итү урыннарын карадык. Үзләре белән очрашып якыннанрак аралаштык, сабадагы тормышның яхшы һәм начар якларын ачыкладык. Шулай ук сез бу тапшыруда саба бананы һәм ананасын күрерсез, агулы, хәтта егетләрне куркытырлык гөлләр белән танышырсыз. Һәм спорт мастерлары белән бергә мылтыктан атабыз, кылычлар белән сугышабыз. Иң ахырдан Россиянең иң текә картодромнарының берсендә картларда җилдерәбез. Киттек. Evet, син нихәт? Тукта, бу саба паркның бер дәвамы. Ну, шулай дисәң була инде, әйе. Әнә анда Бу Фәриде, районның актив яшүсмерләренең берсе. ШТК командасы уенчысы, Ялкын журналының якын дусты. Бүген Фәриде саба буенча безнең гид. Фәриде караймы, саба турында мәгълүмат эзләгәндә, монда килергә әзерләнгәндә, мин интернетта шактый гына язмалар укыдым һәм миңа бер мәкалә күземә ташланды һәм сиңа да укып китәм. Парк в богатых сабах представляет из себя винегрет, куда создатели попытались втиснуть все сегодняшние стереотипы об отдыхе людей. Аңлавымча, инде аларның әйтәсе килә, что монда бер концепция юк, бөтен әйберне бер урынга җыйганнар. Менә син яшүсмер буларак бу турыда нәрсә уйлыйсың? Беләсезме нәрсә, мин бу статьяны кичә укыдым. Кичә укыдым һәм кайчан икәнен, кайчан язылган икән карадым. Бу язылган 2018 елда. 2018 ел булган булса, мин хәзер ул кешеләр белән килешкән булыр идем. Ләкин алар бит әйтергә телиләр, монда слишком күп дип. Слишком ул гөл начарлык турында әйтелә инде теге. Артыгы белән күп икәне. Ләкин мин, мәсәлән, моны минус дип күрмим. Киресенчә, мин моны плюс дип күрәм. Нишләп? Чөнки яшүсмерләргә аларга менә урыс әйтмешле развивация итәргә кирәк. Аларга үсеш кирәк. Аларның үзләрен төрле юнәлешләр буенча үзләрен менә күрсәтергә, үзләрен менә туеп карарга тиешләр. Мәсәлән, кемдер волейбол уйнап карый, кемдер баскетбол уйнап карый, кемдер мәсәлән вообще скейтта йөри инде. Минем кебек мәсәлән утырып торырга мөмкин. Мин инде спорт буенча дигән начар булгач утырып кына торам теге йөреп. Шуңа күрә монда яшь үсмерләргә чыннан да үсергә, үзеңне төрле юнәлешләрдә сынап карарга бу минусмы? Мин моны минус дип санамыйм берничә дә. Килешми булмый? Беләсезме, безнең сабабызда спорт белән шөгыльләнмәгән кешеләр бик сирәктер. Нишләп? Чөнки сабада спорт белән шөгыльләнү өчен чыннан да бар мөмкинлекләр дигән бирелгән һәм безнең сабабызда үз чемпионнарыбыз да бар. Һәм менә алар шушында спорт арена, спорт арена шулай бер инде ул алар монда тәрбияләнә. Әйдәгез, карап китик. Биредә физкультура дәресләре уза. Булардан тыш волейбол, шахмат, бадминтон, өстәл теннисы кебек спорт төрләреннән тренировкалар үткәрелә. Шулай да безне иң кызыксындырганы ул фехтование. Безгә менә мастер-класс үткәрергә вәгъдә иттеләр. Киттек. Һәрвакытта да узын. Мин аңа бер җалым ситәйм. Кием ала башласам, бер кыска. Анда килә.
Только эмоции, да? Әміне мен әзірленгенде оқып отырғаным кеше фехтование ең юғары интеллектуаль ойын deyip. Менә ул ничек шулай? Чөнки мин кичкенә чакта караганда бит, булар бер-берсенә кылыч белән нәрсә эшләмәкче булалар. Моның нәрсәсе бар инде, шунда миндә фикерләр бар иде. Фехтование үзеңә тидертмичә көндәшеңә кадау сәнгате. Ике спортчының да бурычы бер. Рапираны көндәшеңә кадау, ә үзеңә тидертмәү. Һәм бу максатка ирешү өчен алар баш белән уйлап, көндәшләренә төрле хәйләкәр тузаклар кора. Фехтованиедә бик күп төрле алымнар бар. Бар техника һәм тактика. Фехтование техникасын без бөтенесенә бер төрле өйрәтәбез. Ә тактиканы һәр спортчы үзе булдырырга һәм камилләштерергә тиеш. Саба аренада без фехтованиедан тыш өстәл теннисы буенча дөньядагы иң шәп 40 уенчы исемлегенә керүче Раил Галиәкбәров белән дә аралаштык. Аның белән интервью бик озын һәм эчтәлекле килеп чыкты. Шуңа күрә аны без аерым урнаштырырга булдык. Ул инде безнең каналда. Сәлам, минем исемем Раил. 19 яшьтә коляскада калам һәм мин призер международных турниров. Юк, дуслар, бу Франциядәге Мане бакчасы түгел. Бу Саба дендрария. Анда килеп керүгә үзеңне чыннан да кайдадыр чит илдә итеп тоясың. Куак һәм агачлар төрлелеге шак каттыра. Монда Россия генә түгел, Европа, Азия һәм Америкадагы иң сирәк очрый торган үсемлекләрне күрергә мөмкин. Саба ананасы, банан һәм инжирлар нәкъ менә биредә үсә. Арка узабыз ишке таба. 4 отделдан тора оранжереяга безнең. Тропическое отделение, субтропическое, кактусовое и карантинное бзинаны рабочая комната дип йөртәбез. Кара бит монда гүлүсә бездә. Дес мен сезгә бер күрсәтәм. Кил. Кара. Ананас. Дивелекей. Бергәнез барымы? Әминем бар. Монда безнең банан. Иң озын агач менә бу банан. Банан баджо. Менә бу ай банан. Банан ул агачмы, үсемлекме беләйгезме? Нәрсә ул? Трава или дерево? Агач? Агач түгел, ул трава булып йөри. Ширем, ширем дип әйтәбез. Чөнки менә Бу шундый ширемме? бу ширем булып бара, размножается менә порослю. Һәм ствол тора менә шулай из плотно сплетенных филейтик листьев. Листья плотно сплетаются, образуют ствол. Бу кукуруза шагы. Бананнары бар. Бәлки генә бананнарын күрергә була. Менә беренче початок, анда менә икенче початок. Бер початокта 200-300 банан булырга мөмкин. Һәм ул банан өчен пределда түгел, то есть может быть еще и больше. Бер початокта 200-300 штук банан может расположиться. Урлап кайтып китмәйләрме? Кемнәр? Ну, менә кергән кешеләр. Кергән кешеләр юк. Ну, булгалады безнең, конечно, шундый очраклар. Ул күбесенчә пожилой возрасттагы әбиләр арасында. Алар гөлләрне түгел, алар яфракларны сындырып, ботакларын сындырып, кешеләренә тыгып утыртабыз дип уйлап, тыр инде дип уйлыйм мин. Мин инде миңа җиткергән очракта мин үзем күрмәгән иман. Миңа җиткерделәр шулай дип, чөнки бөтенесен күреп өлгереп тә булмый, алар бик күбие. Мин аларга аңлаттым. Алар бердән агулы үсемлекләр күбесе. Икенчедән үй атмосферасында нежелательно утыртырга аларны. Гомумән агулы булган гадагын инде. Һәм дә күп төрле үсемлек барыбер негативный воздействиесе бараның. Тәрбиясе тоже кирәк, ул китми. Үй условияларында китә торган үсемлекләр юк. Күбесенчә монда. Карагыз, бу бит тоже ниндидер гүл. Эме? Менә бу. Ул плющ. Звездочка дип атыйлар. Плющ. Ул өйдә опять-таки аны утыртырга нежелательно. Чын. Потому что ул мужчин отпугивает. Бар шундый легенда, отпугивает мужчин. То есть, если в доме держать плющ, мужчины в этом доме не будут жить. Дип әйтелә инде. Булар бит инде барлык сувенир ясала
әлбәттә төрле агачлардан. Һәм һәрбер агач үзенчә нидер энергия бирә кешегә, шуңа күрә моны шул теләгәндә тотып чыгу мөмкин генә түгел, скорее даже желательно дип әйтик. Да. Күңелегезгә кайсысы хуш килә, шуларны тотып, теләп чыгарга кирәк була шушыннан. Әйдә теләп чыгабыз. Зинһар өчен тукмачлы ашка тукмаш баса торган вакытлар артта калсыннар. Тукмашлар үзләре бассын. Амин. Мин яратмыйм тукмаш басырга просто. Суганнар үзләре киселсен. Именно ошо что ли? Юк инде просто ЕГЭ, алар ярыймы, алар ярый давай. математика минем ЕГЭм, чтобы меня шлелдым, чтобы меня ловился биреп чыктым. Отлар карап син мотор. Сәмсіз? Сәмсіз. Ешқай кеттіңіз бұл айттырып? Катайымша? Күн сайын ма? Катайым почти. Ярар. Өзіңіз шұғылаясыз ма? Профессионально? Профессиональный жерге олайынды. Ветерандарны профессионалға санасағыз. Сізде өңді. Қыш күнді шоңғыда жайкені мұндай, роллерда. Яра, исіңіз нешік болды? Дамир болам. Бұл сіздің егіз таныр, айтал, мұйым ғафы өтігіз. Сімігіз нешік боласызды? Ялқын журналынан біз. Нешіктер езігіз таныр, шумар айтам. Оңышылар? Әрі рахмет, өзігізге де. Сәлемет болағыз. Тағылым деймегіз? Юрий Владимирович уннан артык спорт мастері әзірлеген шәхес. Оларның бірсе Василий Мосин. Ул 2012 елда Олимпиадада стендлы оту буенча бронза медаль яулаган. Әлеге спорт кызлар арасында да популяр икән. Узган ел Шәмәрдәндә яшәүче Зилә Батыршина юниорлар арасында дөнья беренчелегендә чемпион булган. Спорт ул кешенең киләчәк тормышына да бик зур йогынты ясый. Мәсәлән, хәзер без сөйләшәчәк егет, ул инде мәктәптә укыганда бик тә тик тормас бала булган, энергиясе ташып торган, дәресләрен әзерләмәгән, начар укыган, һәм инде шул чорда нәкъ менә шушы мәктәпне ачып җибәргәннәр. Һәм ул шунда йөри башлап, бүгенге көндә хәзер инде аңа 9 яшь, мастер спорта, һәм шуңа өстәбәле ул КФУ безнеңчә әйткәндә экономический факультетында, икътисад факультетында белем ала. Һәм барысына да җитешә. Спорт белән дә шөгыльләнә, яхшы билгеләргә укый. Һәм менә бу стендовый стрельба белән син кайчан шөгыльләнә башладың? 13 яшьтә, получается, 6 ел элек, 6 ел отам. Каян белдең һәм ни өчен килдең син менә бу кружокка, түгәрәккә? Мин кулак кырыйвланган ишеткәнем, то что без МДСО районында шундай стрельбище төзиләр, и мен үзем кичкәнә чактан тиндем, кичкәнә чактан инде автоматлар бар иде, пластмасс. Шундыйлар уйнарга өйрәтәм, и когда ишеттем то, что уже шундай чымылдыклар бар торга була, мин сразу йөгереп килдем монда. Син шуннан бирле шөгыльләнә башладың? Шуннан самый беренче көннән, сразу ачылуга иң беренче көннән мин монда. Һәм син бүгенге көндә мастер спорта. Нинди достиженияларың бар сөйләп китсәң? Анда самый зурлары первенство Россиялар инде. Россия беренчекләре, аннары анда Кубок Россиялар, аннары безнең, получается, отып динде направление буенча тоже бүленә. Олимпийский направление бар, аннары бар шундай более расширенное направление, ул направлениеларда республика уровеньда, межрегиональный, анда российский уровеньда. Шуларда син җиңүче. Җиңгән бар инде. Әйтәле, менә бу тренировкалар теге әйтәләр бит инде тормышта да ярдәм итә дип. Сиңа бу менә навыкларың ничек ярдәмгә килә?
гади тормышта? Гади тормышта, ну, Вообще Це- гомен це, роль бар ма? целеустремленность, самое зорысы. Получается, мына сразу келдің да, бірінші күні мастер спорта болмайсың бит, анда көпмеймін, 3 жыл ярым вақыт өтті, оның үшін 3 жыл ярым күн сайын, получается, что har тренировка келіп, бірсінде қолдарым ще заниматься істері, ешайтыр, әкірінге бүтінісі әміне. Келешекте өзіңі кім етіп көресің? Келешекте нешек барашайны, может, шел экономическое направление, может, мында тренер болып берге, или просто, может, спортсмен болып та кетіп бұлар. Рахмет. Рахмет. Бұлдым ле, сен вообще идеально сөйледің. Тұрғанда 2 метр, әлі ол более-менее. Получается, анда тоғыш, не то, что ол просто қот тоғыш, ол зор давление білән шыға. И получается, пока сен yoqынрақ, ну, получается, давление, анда чем берарақ, тем ол, ну, күші әзаяйынды. А yoqында болғанда анда прям давление шыға, который ол прям суып қойыра может. Особенно жерге қоршы отсам. Тоқта, бұл, получается, шын автомат, что ли? Шынлап. Бұл шын патрон, что ли? Orada ol просто. Кінахары. Обычно аны түгел. Ты терезаешь мишень по команде. Раз. Дай. Мына, Ие, көресің? көрдім. Отқанда выстрелдап сері, мында етерек ол моментально бары жетмей анда. Ие, Онда қары бары жеткенше әлі мишень мөр ұшырға дүгірешек. ие, Шоң үшін мына бармақ қадар, мына бармақ ол мишень. Ну, сондықтан мына шоң қары бұлағы. Мына қорағанда мына бұлай. Мына шай олдана шығып отыра керек. Мына шай тұрғатса тегересі. Бай тұрғатасы екен, мишень мұнда ба, едірі мұнан ұшып кетешек. Шоң үшін мына, мен бармақ ол мишень ұшқанда. Қазір Мен, получается, мен сән мұнда отырға ойлаймын кен, қыры қарап отырға. Олдына. Мына шай. Мына бармақ ұшы мен, ол мишень ұшқанда. Мына мен басы. Олғарақ. Битмін мұнда. Мына бұлай. Бұлай? Мұның орқылы, мұнда қарағыз. Миша менен бірге барасыз, мына мұнда Мишені қоршаласыз, енді байтын бірге барасыз. Немножко вот так надо держать. Вот. И будет вот отсюда. Қазір бармақла мұнда босымасқа орып қойды. Анда барым пакет емеске. Бетіне ғана қойырға, неше башта құраған емес. Что мына мұның орқылы, мына бұл көрінді. Маленечко заведи на вылет. Та барақны қойырға, Мишен шыға, по команде дай дейсіз де Мишен шыға шақ. Мен қойда отырға дейсіз. Мына байтыр Мишен келешек, мына қоршыда отырсыз. Давай. Айда. Дай. Еще выше. Еще выше. Әміне Фәриде әйтәлі сеңа собада ұшаған, ең ұшаған үшей бір, һәм ең ұшамаған үшей бір. Так, ең ұшаған үшей бір. Біріншісі ол табиғаттыр. Шынында соф табиғат, мұнда аның матурлығы, ол сықландыра, һәм білмеймін, менің ең сықланған әйбірім ұшыл табиғат енді. Икенчесе ол кішілердір. Нешләп кішілер, чөнки мұнда барысы дағын соқтатар тілінде сөйлеші. Тігі кебетлерге дәйін кіргеш, тігі тілі түгел. Аннарым, ақырғысы үшіншісі нәрсе меңа мұнда ұшый. Спорт біле шүгілену. Мұнда сәлемәтлік шынаны бірінші орында берілген. Кімдір волейбол да ойны, кімдір баскетбол да ойны, кімдір бассейн да мына нинди юнәлешке барасың келе, шуны белән барасың. Нәрсә белән шөгыльләнәсең келе, шуны белән шөгыльләнәсең. Менә инде өченчесе, сез бит ошамый дидегез? Ошамый торган. Хәзер иң мөһим ошамый торган шей. Ошамый торган. Менә беләсезме, әле генә әйттем спорт буенча. Кемдер спорт белән шөгыльләнә, менә мин бит спорт белән шөгыльләнмим, миңа нишләргә? Менә мин күбрәк иҗатка бирәм. Юлны дип әйтегез, юлны тотам. Шуңа күрә миңа менә спорт кына түгел, әзрәк иҗат белән бергә булу, аның белән шөгыльләнү күбрәк кирәк. Менә хәзер менә нәрсә төпләп әйтәсем килә, точно иттереп. Собада белән яки центр,
яки белән үзәк. Үзәк яшь үсмерләр өчен үзәк булса, мен генә түгел, бөтен балалар да шат булыр, чөнки бөтен кешегә дә спорт бирелмәгән бит. Бөтен кешеләр. Бу ниндидер иҗади үзәк миндеме? Әйе, менә, мәсәлән, мин үзем журналистика буенча, телевидение буенча китәсем килә. И күп кеше менә, мәсәлән, әйтә алам, Сабада балалар күбесе хәзер телевидение белән шөгыльләнә инде, кызыксына дип әйтик, YouTube белән. Шуңа күрә менә YouTube'ка төшерү, видеолар карау, менә әйбәт камералар булу, микрофоннар булу, менә ошыннан да кызык. Шуннан да кызык, һәм менә мин андый урын булса, мен анда менә шаба-шаба килер идем мәктәптән соң. Белмим, миңа менә ул мине бик кызыксындыра, һәм мен шат булыр идем дип әйтәм инде, андый бер булса. Пожалуйста, син хорошо. Көн инде кичкә авышты. Шулай да без Татарстан гына түгел, бөтен Россиягә билгеле Аргамак картодромын күрми китә алмадык. Бу Россиядәге иң уңайлы һәм куркынычсыз трасса дигәч, үзебездә йөреп карарга булдык. Возможностьлар күбрәк инде. Монда ватып биргәннәр. Киргә киттеләр. Bu sabit mesela yarayın da. Buna ki yalmayın öte. Yarışlar ötedi sizin bundayım. Монда 6 ярыш үтә. Районда Алтау, бу картодромда Бишов. Монда 2 Уральский Приволжский федеральный округ үтә. 2 ярыш, калганнары республиканский значение ярышлар. Ишесе. И берәү лесхоза үтә инде. Анда теге менә шундый простенький гына класслар. Шуның белән дуслар, безнең әйдә киттек проектның чираттагы чыгарылышы тәмамланды. Без сезне бүген сәламләү безгә бик шат булдык, бик озак паузадан соң. Үзегез беләсез, быел бик катлаулы ел, шулай булуга да карамастан. Сабага килеп эләгү безгә бик шат. Рәхмәт сиңа бик зур Фәридә. Фәридә безне йөртте, күрсәтте, туңдык, каттык, эшедек. Шуннан да күрәм дә салкын. Фәридә, рәхмәт сиңа. Үзегезгә рәхмәт килгәнегез өчен. Сау булыгыз. Пока-пока.